Қазан сөйлей. 15 сағат 10 минут. Сіз Татарстан радиосының шимбе тапшыларын тыңлайсыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер сезне күренекле татар язучысы Махмуд Галәүнең «Мөхаҗирләр» әсәре буенча куелган радио тамашасын тыңларга чакырабыз. Инсценировка авторы Миргалим Харис. Уенда катнашалар: Саҗидә, Исламия Мәхмүтова, Сафа, Тимер Зиннур, Фәхри, Зөфәр Харис, Гариф, Халил Мәхмүтов, Хатирә, Ләлә Миңнуллина, Таҗи, Әнәс Галиулла, Шаһи, Рәдиф Сәгъди, Сәлим, Ринат Мифтах, Биктимер, Наил Шайхетдин, Шәмси, Марсель Жаббар, Становой, Харис Тухватулла, Фәйзулла, Нуруттин Нәҗми, Гыйбат, Фәһим Сиддиқ, Хатын, Роза Хабибрахманова, Әкрам, Ринат Акбар, Беренче сакчы, Фәрит Җәләй, Икенче сакчы, Самат Валид, Беренче кеше, Ринат Шәмсетдин, Икенче кеше, Илгизәр Хәсән. Ирек Бахман алып бара. Спектакль магнитофон тасмасына 1993 елны язып алынган. Радио тамашаның беренче өлеше яңгырый. Мен 897 елның башы иде. Мәүлә Кылы авылында таралган жан өшеткеч хәбәрләр барча кешене аякка бастырды. Халык шау килде. Бүтән халыкны көчләп шукындырасылары ди. Шукындыру өчен бүтән мөселман халкының санын аласылары ди. Әйе, шул хакта фәрман килгән ди бит. Куштаннарда рус түрәләренә сатылган ди. Тиздән авылга солдатлар белән поплар киләсе ди. Үзләре белән кыңгыраулар, тәреләр алып килеп, мәчетне ширкә үтәселәр икән. Бу нәрсә булар? Фәйзулла староста моны юрый халыктан якыра икән. Фәйзуллага барга кирәк алайса. Кулак ишеткән нәрсә күз алдына килә диләр. Бу хәбәрнең чынлыгы да земский начальник, становой, старшина, писарь һәм старстлар аркылы бүтән халыкка җиткерелде. Тынычлык. 27 январда бүтән халыкның саны алына. Халык шуңа әзерләнсен. Тынычлык. Авылга сан алучы язучылар барганда яхшы каршыланып, кирәкле мәгълүматлар дөрес бирелсен. Каршылык күрсәтүчеләр яки туры җавап бирмәүчеләр каты җәзага дучар ителәчәкләр. Күп вакытта үтмәде, һичкемнең димләвеннән башка үзлегеннән җыелган Мәүлә Кылы авылы кешеләре Фәйзулла куштан өенә барып, ни эшләргә белмичә аптырап торган карт куштанны җилтерәтә башлады. Ассаламу алейкум. Калалыкым Фәйзулла. Ник җибисең син җыйныңны? Ник хәбәрнең дөресен халыктан яшерәсең? Сатылуы дөрес тораның. Җабага! Силик! Каравыл, ийлә җыелыгыз. Мин дә хәзер барып китәм. Халык диңгезе каравыл өенә карап ябырылды. Картлар! Җабага, картлар барыгыз да җыелышып беттегезме?
охшай. Бар халыкның санын алу турында патшадан буйрык булган икән. Озакламыйча безнең авылга да язучы түрәләр киләсе. Әйе, җәмәгать туктагыз. Безнең мөселман халкы гына түгел, урысын, чуашын, ширмешен, мимешен барысын да язалардай. Сүз буяу гына бу. Урыстан ишләп язсыннар. Ул барыбер урыс инде, аны шукындырасы бармы? Карагыз инде җәмәгать, ул патшага нәрсә җитмәдеген син аңа. Соң иманасын түлибез. Солдатка ир балаларыбызны бирәбез. Аллага шөкер, мәчеттә дуасында кылабыз. Тагын нәрсә җитми икән инде аңа. Безнең түбәтәйгә каныгып кызык таба ул йөзе кара патша. Дөнья тулы урыс. Шул җитми микән аңа? Җәмәгать. Булай кирәле чыгалы җикрүдән бер мәгънәдә чыкмас. Язучы түрәләр бүген таңда безгә киләселәр. Ирек куеп кушканнарына күнәбезме? Әллә башка чара табып буламы? Менә шул хакта уйлашырга кирәк. Әкегә тутырабыз. Бик күп чыдады. Җитте. Карагыз әле җәмәгать, нишләп монда мулла белән мәзин күренмәйләр соң? Безгә генә кайгыртасы түгел. Чакыртырга кирәк үзләрен. Чакыртыйк. Килсеннәр. Староста бер десятникка ияк какты. Тегесе озакта үтми, Шәмси мулла белән Сабирҗан мәзинне җилтерәтеп китереп тә җиткерде. Мулла, әйт сүзеңне. Нишләргә киңәш итәсең безгә? Әссәламу алейкум. Җәмәгать, китап патша кушкан эштән баш тартмаска өнди. Фәрман бирүчеләргә буйсыну фарыз. Кирәкми безгә синең фарызларың. Башына капла. Патша үз теләген эшләми калмас, җәмәгать. Мин үзебезгә авырлык килмәгәе дип куркам. Мулла булган белән дә бу турыда безнең кулдан бер эш тә килмәс. Без инде ил белән, халык белән бергә. Ни күрсәк тә бергә күрәбез. Халык баш тарта икән, бер без генә читтә торып калмабыз. Асын, киссен, суйсын. Biz үз динебездән китмибез. Ата-баба динен ташламыйбыз. Бу ярсу, бу чуалу 100 еллар буена төрле җәбер зулым, азап һәм мәсхәрәлекләр күреп алҗыган, сугылган, таланган, тапталган, изелгән мужикның крестьянның нәүбәттәге баш күтәрүе. Сан алу мәсьәләсе һәм ата-баба дин өчен куркыныч туу дигән сүз исә сылтау гына. Коры салам өчен бер шырпы шикелле корал гына иде. Сан алу мәсьәләсе туктала калса да, тулып ярылган, азап чүлмәгән яңадан бүтән хәленә кайтару мөмкин булмаячак. Гасырлар буенча җыелып килеп тә, шушы сылтау белән генә дин буявына буялып, бүтән дөньяны көйдерерлек булып тышка чыккан үч алу тойгыларын җиңү һәр кемнең кулыннан килмәячәк иде. Шушы җыен булган көннән соң берсеннән-берсе куркыныч, берсеннән-берсе уйдырма хәбәрләр тагын да күбәйде, үрчеп таралды. Базарга баручылар да, узучы юлаучылар да үзләреннән берәр нәрсә сөйләп узуны изге бурыч итеп санадылар. Ишеттегезме соң? Теге Тирисле базавында Исаин кирип карап йөргәннәр ди бит. Теге урындык, өстәл, сәгать шикелләре, әйберләре табылган йортларда сез барыбер урыс булып биткәнсез инде дип, урыска санап язып киткәннәр ди бит. Куддус Ишан кыямәт кубасын сөйләгәнди. Сук-суавыл мулласына килгән гәҗиттә Каф тауы артында Яжу мәҗүн чыкканга язылган. Ул гәҗит дигән нәрсәне бит ахыр заман якынлашкач шайтан
үз құйрығы білән язып тарата екен дей. Әстағфируллах. Шуны оқыған кіші кәфір болып, түгі дүнияда дуңғыз суретінде құбарылыр дей. Шулай болса да, анда yazılған сөздер дұрыс болыр деп айталар бейт. Шайынның ауыл мұлласының қызларында ең башлары қабартылып тегілген вақ итәклі күлмәклер тапқанлар дей. Siz şimdi bağır bir kafir bullansız deyip alarını monastirge alıp gidip yapmalar. Yoklayın de. Alarını bit monastirge yapmaganlar. Erhariga kişi katınlıkka birgenler değil mi? Qora xalq hammasiga da ishondi. Barisidan da shumlandi. Quturunuvi ortda, yosuvi kuchaydi. Qaysi birlari o'zlarining o'rindiq ustal shekilli aybirlarini otib mishga yoqdilar. Sagat tusli narsalar tosh bilan baylab bakiga solindi. Vog' etakli qabargan jingsali ko'lmaklar to'shak yostiq ishine to'tirildi. Erlarda tik yotmadi. Bolta pishaq sholg'a qo'yradilar, olarga joyliroq sop yarashtirdilar. Sanaklar ishlandi, temir yapli shanishki ishlari o'tkinlandi. Boshqa ullarda sanoqchilarni qiynab jibaru, o'tirib bakiga salu shekilli ishlar ko'p bo'lsa da, Mavli qili ovulina kelishlarning birsi soldatda chog'inda ozroq yozuv sizuv o'rganib, qaytqach Volos kontorida pisir yordamchisi bo'lib ishlovchi tonish ham belgili o'z kishi bo'lganlikdan ona bir yo'li qotib berilmadilar. G'iybat o'zing ko'z ko'rgan kishi, yaxshi ota bolasi, bulay boltaga sop bo'lib yuruvdan yolur eding. Bizning narsadan qo'rqqanni sen o'zing da bilasan. Yaxshi shotda o'kchangni ko'tarsin og'ayni. Bundan olib bizga bunday ish bilan kelasi bo'lma. O'z kishi deb turmamiz. Ortiq so'z kurashtirib turuning so'ngi xayrli bo'lmayacagini anglag'ach, G'iybat pisir kirishildi. Bir necha kun o'zg'ach Stanovoy har ovulning mullasi bilan starostsin o'zini jinatdi. Nega xalqingizni qo'ldanib tutmaysiz? Nik alarni buntavat ettirasiz? Podshoh hazratlarining buyrug'ini alla o'zingizning tilasini ishlarga yarattirgan Magomed zakonni bilasizmi? Ha? Nega dashmisiz? Alla tiliga sirdimi? Min neye vaşı bilgorodiye. Çepçim günah kısası. Billahi ni paçom. Ni paçom? Как ni paçom? Köpekindüz qarab turib, podshoh kishilarin hukumat yumushida yurib borishlarni qiynatib o'tirtirasiz. Siz ni paçom bilasizmi? Biror kundan men o'zim ovullaringizga borib chiqam. Şunarşı buntavşiklardı tolup, Volosqa azatılgan bolsunlar. Sanaşlarga kerakli dokumentlar berilip bitsen, yoksa hammagizini soqtirib, Sibirga uzatırman. Dilesen nişlet başı bulguru diye. İriksinde. İllemeger, biz o halkın bir neçikte işlet almayız. Mine, uzun barsında küresin beydi. Nitken işletmek ol. Minaların tirilerini iğne bilen tunatırman. Halkının kuzine ak qara kurenni başı bulguru diye. Bitleri kıtıra. Maylarına çıdaş almılar. Siz o'zingiz onlarni bosib bitirdingiz. Qarag'iz sana, men aytgancha ishlangan bo'lsan. Tağın bir-iki kun uzgaç, qangirovlar tag'ilgan parod jigilgan shonaning ichine shumib o'tirgan Stanovoy bir necha strajnik eritgan kelish Mavli quli ovulina keldi. Xalq bu yo'lda qistatib yolindirib turmadi, hammasi qorovul uyine taba yöneldi. Buntavşiklar. Ya,
Ник патша буйрығына қаршы келесіз, а? Ник бұл шығарасыз? Майғызға шыдаша алмайсыз ма? Қайда? Қайсыңыз ол? Көрсетіңіз әлмеңа баслықтарыңыздың бірер сән, я? Нәрсәгә дип безгә бугаз кирәлү? Қарағыз әлі жамағат! Нәрсе деп тыңлап тұрасың шуны? Ауызын тымалаған! Авылның Тожи исемле кешесе ишек төбендәге стражникларга ишарәләде дә, үзе биялә иченә тыгылган 5 кадаклы герен күтәреп становойга омтылды. Становой кылычын кыныннан чыгарырга өлгерми калды, аны арт яктан кимдер кочаклап алды да, ике кулын бүтүрүп артка кайырды. Стражникларны каты-каты әйберләр белән тигешли башладылар. Хәбәр яшен тизлеге белән бүтән тирә-якка таралды. Становой үтерелгәч, саналу мәсьәләсе дә үз-үзеннән юкка чыккан, ата-баба дине өчен туган куркыныч та бераз кимегән төсле булды. Бу эшнең соңы ни буласын сизенсәләр дә, әлегә үч алынган, халык җиңеп калган, шуңа күрә дә ул шактый куаныч-юаныч булган иде. Становой стражниклар үтерелеп берничә көн үткәч, Мулла Мәзин киңәше буенча Фәйзулла староста тагын җыен җыйнады. Җәмәгать! Инде ни булса да булды. Узган эшкә үкенеп файда чыкмас. Бу эшләр өчен башыбыздан сыйпамаслар. Баш коткару өчен кайгыртасы иде бит. Ни әйтәсез, картлар? Иелгән башына кылыч кисмәс дигәннәр. Әйе, кисмәс. Кисмәгән иде моңарчы. Җәмәгать, тавышланмагыз әле, җәмәгать. Бикер тавышланудан ни мәгънә чыга? Менә сакламый абжур командасы килер. Һәммәбезне яткызып сугарлар. Кайсы бирләребез Сибиргә дә китми калмас әле. Менә шулардан ничек котылырга дигез, җәмәгать? Ни күрсәк тә бөтен ил белән күрербез. Үлсәк тә үкенмибез. Азрак ушалдык ичмаса. Аласың эшләребезнең һаман да беткәне юк әле. Шулайда ярыйда эшләр китсә уңайга. Үч алу дип әйтүе генә ансат, җәмәгать. Әбрәүнең дә тик торганда Сибиргә китәсе килми. Шулай. Урыс түрәләреннән үч алып та бетерә алмассың. Аларның берсен үтерсәң, аның урынына унысы туа. Аннан соң үчле кеше бар, үчсез кеше бар. Менә минем һич кемнән аласы үчем юк. Мәзиннеке, Гыймат ягайныкы да шулай уктар. Без ни өчен җәзаланырга тиеш инде? Безнеке булмаса безнеке бар. Шулай. Динебезгә кагылмасыннар. Biz de uçlaşmasıyık. Hayır cemaat, hayır. Үзегез беләсез. Мин үз белгәнемне әйттем. Әллә патшага прошение язып бирик микән? Дөрес җәмәгать, бирергә кирәк. Шулай. Патшага прошение бирик. Әле ул үзе безнең хәлләрне белми дә торгандыр җәмәгать. Патша хәзрәтләре. Барлык җәберләрен языйк җәмәгать. Язабыз. Шундый сүзләр белән байтак шаулашып, шушы фикерне төрле яктан үлчәп караган төсле иткәч, чыннан да патшага прошение бирергә булдылар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Карагыз әле, картлар. Мулла абзый фәрештәсез каләм белән язмакчы түгелмесең, ә? Әйе. Мондый зур язуны андый жүнсез каләм белән язасы түгел шул. Ике яклап теге фәрештәләр тизелгән каурый каләм белән язу хәерлерәк булыр ия. Камыш каләмдә изге җирләрдән килгән мөбарәк каләм җәмәгать. Теләмәсәгез язмыйм. Каурый китерегез алай булса. Юк инде мулла абзый, юк. Шаярдың менә яз айда, яз. Картлар үз теләкләрен әйтеп тордылар. Шәмси мулла аларны килештереп, прошениегә терки барды. Шуннан соң кул кую башланды. Инде прошениене Казан каласына илтү өчен
кішігіне сәулесі қалды. Qarala, qortlar, kimdan o'tinamiz, ha? Kimni jibaramiz? So'ngini jamoat kimdan o'tinamiz deb mulla bizdan o'tinik. O'zi yozdi, o'zi borsin. Ay, o'tinamiz jamoat. Jamoat, tinglagiz hali mendan bo'lmay jamoat. Bo'lmay mendan jamoat savlag'im yo'q. Olaysa jamoat toshi ko'pni ko'rgan toshidan o'tinik. Toshi bo'lsin, o'tinamiz. Toshi. Ana, xalfadan o'tinik bo'lmasa, ul yil xizmatini o'tab yurgan. Haydagaz o'tinamiz. Sen xalfadan yo'q, xalfadan. Jamoat, meni ishlamagiz. O'zingiz bilasiz bit. Jamoat, bu ishni boshqarsa Akram korligini boshqaradi. Haydagaz o'tinamiz shundan. Yoring dolaysa. Mo'g'ashida iyi xizmatidan bosh tortganim yo'q jamoat. Elida xalq tilagina qarshi kela olmayim. Yoring xayrli bo'lsin endi. Akram qori ismine vakaletname yazılıp, anar Feyzullah Starsta Kajunni mühür bastı. Patşağa proşeni birinin türlü şığımları için jan başına 10 qadak arış hesabı bilen salım salındı. Şul isepke мәзин Akşalata burış verip turga rizalık көрсетті. Zurrak işler için kirekli hazırlığı bulmagan halık, bir neçe türeni o'tirib, yaqin tiradagi utarlarını talab, azraq uşalgan tüslü bulgaç, kızıvı sürüldü. Allan indi qutışqış, zor tilaklar bilen yanıp, zorraq işlerge aşqangan, taji hem fəxri şekilli ayrım kişiler bulsa da, olar big az, dengizden bir tamşığınaydı. Mana bir kunni erten yaqtırıp qına kelgende, basu qapqası tübünde şonağa jegilgen atlar, allan indi yot qiyafetdagi kishilar ko'rindi. Zal bilan atılgan maltıq tavışı jilsiz saf havada bütün ovulni yonqiratdi. Fahri, gördün mü? Abi zor kamarısı bit bu. Sırtlarını ezilmeyi başlarına doğru gelir. Ertegisin bir neçe strajnik ertib ovulga yana stanovoyda kelib jetdi. Tekshiruvlar shul kunni boshlandı. Ko'plar qo'lga olinib, oyoq qo'llari bog'lanib qolaga uzatıldı. Kechga taba bir iki yük şiy qarama shivig'ida o'rmondan qaytartilib, kimningdir munchasında pishiklanib ulgurgan ham qorovul uyine ketirilgan edi. Xalq diler tilemeskine qaravul uyine yol tuttu. Qaravul uyun her yaktan şılga vurab algan qurallı soldatlar andi-mindi hal bula qalsa, merhametli patşanın izgi buyruqlarını öterge әзір turalar. Şul sebepten jiyinga kelgen her bir kişi qapqınga lege hiç kiri çıgarılmay, uyine jiberilmeydi. Şafiqullah Hasibullah ula. Men Eydelim Şafiq, mında sana tamga salası var iken. Hayda, sal bişmettinne. Yat şunda. Nislep yotarga tez diyelim men. Nerse qatıp durasan? Halla işitmesin mi? Stражниклар Шафиғулланы жилтіретіп шешіндірділер де, көтеріп алып, скамьяға yüz түбен созып салдылар. Бірсі башына атланып отырды, екеуісі екі аяғын түбенге басып, шүгәләп тұттылар. Маңарған ишау? 25. Başladık. Ay! Ay! Allah! Allah! Halkanı kuturma! Ay! Ciddi. Qarab duram da yok jitmadalı. Sen cüllap soğa bilmese eken. Buna qara. İkinci minimçe soğarsın. Buna bulay soğalarını.
Җитә, төгәл 25 булды. Бу вакытта инде Шафик кычкырмый, тыпырчынмый, ул әллә качан исеннән язган иде. Аны пишмәтенә урадылар да, старостаның җигүле атына салып, өенә озаттылар. Аннан соң берәм-берәм башкалар чакырылды. 25-лекләрдән соң 15-лекләргә нәүбәт җитте. Каравыл өендәге мунча кертү эше караңгы төнгә кадәр сузылды. Мәүлә кылы авылы кешеләрен Себер озатып, чыбык белән суктырган көннәрдә үтерелгән становойга башлап һөҗүм итүче Таҗи белән Фәхри качып өлгергәннәр иде. Алар күршедәге рус авылында күпмедер вакыт яшеренеп яткач, берәр төрле эшкә яллану нияте белән тагын ары кузгалдылар. Ниһаять, кичке эңгер-меңгер төшкәндә, көн буе аяк өсте йөрүдән арып-талып, bir татар авылына барып җиттеләр. Кемнәрендә? Килинкәй, без мусафирларга берәр шинаяк чәй эчертеп чыгармассыз микән? Аш ишекне килен. Керсеннәр. Әйдәгез, кирегез, Хада бәндәләре. Әссәламу алейкум. Вәләйкем әссәлам, әйдәгез. Исән сау гына торасызмы? Хода йортыгызга иминлек бирсен. Амин. Шулай булсын. Әйдәгез үзегез. Бераз хәл алырсыз. Рәхмәт. Инде йокларга да яткансыз димме? Эшне бик иртә битерәсез ахры. Эшләсәң эш дөнья хәтле. Ялкауланып ятуыбыз түгел. Мәҗбүри булганга, ирексездән сырхау дигәндәй, бөтен арка төткәләнеп беткән. Кымшаныр хәлдә юк. Менә шуңа күрә ятуыбыз. Сезне дә читләтеп үтмәгәннәр икән алайса. Үтәмесең, көтеп тор. Бу сыйбары куштаннарга гына эләкмәде. Самавыр кайнап чыкты. Әйдәгез, утырышыгыз, кунаклар. Әйдәгез, әйдәгез. Әйдәгез. Арка төзәлер анысы. Авылда солдатлар калуы гына начар. Яз җитмичә алардан кутылу юк инде. Бөтен авылның астын өскә китереп йөриләр. Ни теләсәләр шуны эшлиләр. Халыкның актык сарыгына, кәҗәсенә хәтле суеп ашап бетерделәр. Инде сыерларга да кул суза башлаганнар. Әле дә ярый, Аллаһы Тәгалә ул зыбанилардан безнең йортны саклап калды. Югыйсә эшләр харап иде. Бердән бер сыерны талап алсалар, нишләрсең? Балаларга нәрсә ашатырсың? Тәки бабайның әнә башыннан чалмасын тартып алганнар да читәнгә сузып элеп куйганнар имеш. Инде хәзер шул чалманы йырткалап тегенгә моңга тоталар ди. Үткән төнне генә Ибәт абзый кызын кышләгәннәр. Аны гынамы? Авылыбыздагы барлык кызларны мәсхәрә итеп бетерәчәкбез дип әйтеп әйтәләр ди әле тагын. Монда хәзер янәсе без хуҗа, теләсә ни эшлибез. Ә сез җаныгыз исән калсын дисәгез, тыныгызны чыгарасы булмагыз дип әйтеп әйтәләр ди. Шул вакыт ишек ачылып, өйгә озын буйлы, пөхтә киемле бер кеше килеп керде. Исән саулармысыз? Хәлләр ничек бик тимер арзый? Хәлне үзең күреп торасың инде. Кунаклар да бар икән. Бар ишо, бар. Кая юл тотасыз егетләр? Авылыбызга исән сау гына килеп җиттегезме? Аллага шөкер. Ирактан киләбез. Калага эш эзләп. Ярый. Бик тимер өендә мусафир кешеләр бар дигәч, кирип чыгыйм әле мин әйтәм. Берәр яңа хәбәр әйтмәсләрме? Нинди яңа хәбәр булсын? Бар җирдә дә бер үк хәл инде. Шул инде. Кая барсаң да бер үк яңалык. Әнә бит, ничек азапланып яталар.
Qartlar sözün tыңламагач менә шулай була инде ул. Нихәтле үгетләдек үзләрен. Нихәтле үгетләдек. Патша хәзрәтләре кушканны үтәргә кирәк. Баш тартсак, барыбер көчләп үтәтәчәкләр дидек. Мулла абзый белән дә мәзиндә шуны әйттеләр. Тыңламадылар бит, тыңламадылар. Үзләренчә эш йөртәләр имеш. Менә шуның аркасында әнә хәзер үй сайын күз яше дә ахыру. Җитмәсә бөтен авылга солдатлар килеп тулды. Ярый. Хәл белергә генә керүем иде. Китим, хушыгыз. Хош. Сабы. Күрдеңме? Күрдем шул нәрсәдә иснәнеп йөргән шикелле. Менә нинди сатлыкчан бит ул. Башта халыкны котыртып йөргән булдык кабахат. Һәр урам чатында бугазын киереп, "Ассан, суйсам, без үз динебездән кайтмыйбыз. Ата-баба динен ташламыйбыз" дип әтәшләнде. Үзе ул арада астыртын гына конторага барып, кирәкле мәгълүматларны биреп кайтырга да өлгергән. Андый җанны бу бәкегә салсаң да гынах булмас. Андый куркыныч сүзләр сөйләмә. Дәризә төбендә берәрсе тыңлап торса, харап буласың бит. Әллә син аны монда тикмәгә генә кергән дисеңме? Кытырган эт ире бит алар. Аллаһ әкбәр. Ярый, рәхмәт апа. Шәй ишелеп бетеп табынны җыярга гына торганда, кинәт ишек яңадан ачылды. Һәм өйгә ике солдат иярткән офицер белән староста керде. Паспортларыгызны күрсәтегез. Кемнәрсез? Паспорт хәзер. Капчыкта иде хәзер. Таҗи бүтәннәргә сиздермичә генә Фәхригә күз кысты. Икәүләп ишек катында идәндә яткан капчыклар янына килеп, әйберләре арасында актарынгандай бер кыяфәт белән бераз чүгәләп тордылар да, кинәт өй алдына атлып чыгып, ишекне тыштан келәсе белән бикләделәр. Өйдәгеләр ыгы-зыгы килгән арада тиз генә андырга таба чаптылар. Төрмәдән качкан кешеләр алар. Юк, Мәүлә Кылый авылында булган. Ишке якта авылга таба бер төркем кеше килгәне күренде. Икәүсе алданрак атлый, арттагылар аларны бер туктаусыз төрткәләп, тиккәләп килә иде. Еләк би кая китте? Өңгә киреп утырган бит, өңгә киреп утырган. Карашып маташкан була тагын. Көч белән алырга туры килде. Шактый азапланды. Менә бу юлбасарны бер солдатның бармагын тишеп шайнады. Җәмәгать, бу Мәүлә Кылый авылыннан Миндебай Кортмалай лабаса. Күптән яманаты чыккан Таҗи. Дөрес, нәгүзе. Баядан бирле баш ватып торам аны. Кайда күрдем икән бу таныш йөзне мәйтем. Шуннан да Таҗи икән лабаса. Әйе, зур җинаятьчене эләктердек. Остановайны үтерүче. Ашып котылмакчы иде бит. Булдыра алмады. Таҗи белән Фәхрине аяк кулларын бугаулап, шул ук төнне калага озаттылар. Абжор командасының җәбер зулымнары чиктән ашты. Бер генә йортта да күзгә күренерлек мал-туар калмады. Сарык сыерларга кадәр һәммәсе суелып ашалды. Орлыкка калдырыласы ашлык та бетте. Үтерелгән становой стражникларның гаиләләрен тәрбияләү бурычы да фетнәдә катнашкан авыллар өстенә йөкләнде. Кыйналу сугылулардан булай да соңгы чиккә җитеп алҗыган, каһәрләнгән халыкка бу хәлләр бөтенләй котылгысыз булып тоелдылар. Һәр кемне шомлы бер уй биләп алды. Ey Allah, нишләргә, ничек кенә итәргә була да, Карагыз әле, бу Абжур командасыннан ничек итеп кутылырга инде? Явыз салымнарны түләү өчен каян акча табарга? Кемнән ярдәм, мәрхәмәт сорарга дигән әләси? Карагыз әле, җәмәгать. Менә миндә шундый фикер бар бит әле. Нәрсә бар инде фикер? Әллә мин әйтәм, Төркиягә күчеп китәргә микән, Төркиягә? Шул кадәр ерак җирдә нәрсә булган анда? Соң инде мин әйтәм, изге хәлифә җирендә тормыш яхшырак та, җиңелрәк тә булмасмы дим.
Үзенең мусульман кардәшләрен кыерсытырмас Алла буйрса. Шулай. Дөрес сөйлисең, дөрес сөйлисең. Күрше авыл сәфәр чыгарга әзерләнеп беткәндә ди инде. Тармаклы нишауны әллә кайчан күчеп киткән инде. Хак булса, җәмәгать күченеп китүчеләргә бернинди тоткарлык булмаячак икән әйе. Паспортны теләгән кеше монда ала, теләмәгәне анда да чыккач та ала ди әйе. Шулай диме? Тегендә баргач та була димени? Була ди. Шулай ишеттем, үзем ишеттем. Шулай итеп, халыкның барлык теләк омтылышлары бер максатка юнәлдерелде. Һәр кемгә хәзер котылу юлы табылгандай булып, бәхетле тормыш якын һәм мөмкин булып тоелды. Авылда сәфәргә җыену, мал-мөлкәт сату ыгы-зыгысы башланды. Бу дулкын Сафа гаиләсенә дә килеп кагылды. Ул урта хәлле крестьян, ике хатын Саҗидә һәм Хатирә белән тора иде. Балалары булмагач, беренче хатыны Саҗидә Сафага Хатирәне үзе димләгән. Алар бик тату торалар иде. Мондый зур эштә уйламыйча тотылырга ярамый. Монда бөтенесен югалтып, анда да берни тапмый калсак нишләрбез? Без эшебездә Аллага шөкер, яшь, таза, эштән курыкмыйбыз. Мондагыдан да яманрак булмас. Анда әйбәт кенә тормыш кырып җибәрбез Алла буйрса. Кешеләр китәйш. Безгә дә куркырга кирәкми, Сафа. Тәвәккәллек, Шулай кызып дәлилли торгач, Сафа күнде һәм ерак сәфәргә әзерләнә башлады. Әмма бу хәбәрне ишеткәч, Сафаның яшь хатыны Хатирәнең әтисе Кирпе Сәлим аларның юлына каршы төште. Итәсегез килә икән китегез. Алдыгызга ак җәймә. Әмма Хатирә монда калачак. Ничек инде монда калачак? Шулай. Әйтте бетте. Хатирә монда кала. Артык сүз узайтып торасы юк. Әткәй, монда яшәрлек чама калмады бит. Яхшы тазда яшәү һәр кемнең үзеннән. Хәлифә җирендә бөтенсе дә алдагыл булыр дип уйлыйсыңызмы? Анда да мондагы шикелле байлар, түрәләр иш. Байлар булса да үз динебез кешеләре бит, мөселманнар. Хатын дөрес әйтә. Син нәрсә? Аман бер сүзне шәйнисең? Хатын имеш. Хатирә сиңа хатын булса ул миңа үз кызым, үз балам. Синеңчә мин аны күрәләтә, аш үлемгә чыгарып җибәрергә тиешмени? Сезнең анда барып ничек урнашасыз билгеле түгел әлегә. Хатирәнең аның вакыты шундый, аңа тынычлык кирәк. Әллә инде шушында аңламыйсызмы? Тагылма! Синең эшең түгел. Монда каласың дигәч, монда каласың. Битте китте, вәссәлам. Әйе, Сәлим абзый дөрес әйтә. Хатирәне чынлап та үзебез белән алып барырга ярамас. Йөкле бит ул. Әйдә, әлегә калсын монда. Яңа җирдә урнашып, тормышыбызны җайлап җибәргәч, Сафа аны алып кайтыр. Ул вакытта инде бала да үсә төшкән булыр, Алла буйрган булса. Хатирә, синдә без юк диеп артык битеренмә. Сабырыңны җыеп, Сафаны көт, ярыймы? Юлы кыен, ерак. Бәлкем кайтып та булмас. Юк, кайтасың, Сафа. Кайтасың. Барып төпләнгәч тә Хатирәне алып киләсең. Хәер, мин үзем дә кайтырмын әле. Алла бирсә. Ерак юлдан курыкмыйм мин. Сәлим абзый, ул вакытта Хатирәне безнең белән җибәрерсең бит, әйе? Эй, кайчан җитәр әле ул вакыт? Алдан юрап куясы юк. Вакыты җиткәч күз күрер. Ниһаять, күченеп китүчеләрнең беренче төркеме кузгаласы көн килеп тә җитте. Сандыклар, төенчекләр, самавыр, бала бишекләре төялгән олаулар карваны бөтен авыл буйлап сузылды. Саҗидә апа. Сафа. Сен сау барып җиттегез. Сәфәрегез уңышлы булсын. Барып урнашкач та безгә хәбәр җибәрегез. Үз-үзеңне артык битермәле, Хатирә. Матур, таза бер кыз алып кайт безгә. Сафаны көт, ярыймы?
Ярый, сау бул. Исән булыгыз. Сау булыгыз. Сәфәрегез уңышлы булсын. Мөхаҗирләр исән-сау килеш Казанга барып җиттеләр. Аннары берничә вагонга төялеп, Одессага юл тоттылар. Анда мөселман мөхаҗирләренә һәм хаҗга баручыларга ярдәм күрсәтү буенча махсус контор бар иде. Конторның башында Ибраһим Әдгәев дигән бик тә хәйләкәр һәм мәкерле бер адам тора иде. Исән-сау гына килеп җиттегезме, кардәшләр? Кая юл тотасыз? Истанбулгамы? Әллә Мәккә-и Мәдинәгәме? Истанбулга иде, Хаҗи абзый. Бөтенләйгә күчеп китәргә уйладыгыз алайса? Әйе, Хаҗи абзый. Хәлифә җиренә күчеп китәргә идисәп. Бик әйбәт, ниятегез яхшы. Тик бу турыда әлегә бер кемгә дә сөйләп йөрмәгез. Түрәләр белсә, комачау килеп чыгу бар. Чит илгә китү шулай бик кыенмыни соң, Хаҗи абзый? Кыйнрак шул, кыйнрак. Шулай да мин сезгә булышырмын. Артык хафаланмагыз. Иң читене паспорт алу. Паспортларыгыз бармы соң сезнең? Юк, Хаҗи абзый, алырга өлгермәдек. Казанда чакта безгә бу эшне монда син җайларга тиеш дип әйткәннәр иде. Шулай диделәр шул, шулай диделәр. Шулаймы? Ярар алайса, ярар, тырышып карармын. Сез монда ничә кеше килдегез? Бала чагалар белән исәпләгәндә 200дән бераз артык бугай. Ата арасы белән баручы балаларга паспорт кирәкмидер бит, Хаҗи абзый? Менә ансы ничек икән? Юк, паспорт балаларга да кирәк булыр, кардәшләр. Балаларга да кирәк. Түрәләр белән сөйләшеп карармын. Бәлки балаларны ата-ана паспортына яздырып булыр. Менә әйбәт булыр иде шул. Менә хатыннарыгызга айрым паспорт юнәтмичә булмастыр. Менә карагыз әле, Хаҗи абзый. Бер паспорт күпме кирәк төшәр икән соң ул безгә? Менә шул кызыксындыра. Күптән түгел генә мин хаҗга баручы Кытай мөселманнарына ярдәмләшеп йөргән идем. Аларга һәрбер паспортны 50 тәңкә түләп алырга туры килде. Сезгә ул кадәр үк төшмәс төшүен. Һәр хәлдә бер 30 тәңкәдән артмас дип уйлыйм. 30 тәңкә, 30. Ансы ярап торыр инде. Һәрбер паспорт өчен шулай күп түләсәләр, мөселман мусафирларының акчалары бөтенләй диярлек калмас иде. Шактый узакка сузылган бәхәс сатулашулардан соң һәр паспорт өчен 18 сум исәбеннән акча җыярга ризалаштылар. Ибраһим Әдгәев бераз соңарып булса да күченеп китүчеләрнең һәммәсенә паспортлар юнәтте. Аларга Греция пароходының 4-нче классына утыру өчен билетлар алынды. Ибраһим һәрбер билетны үз бәясеннән кыйммәтрәккә сатты, билгеле.
Менә нинди икән ул Истанбул. Vallahi bilsah, halife jininde rahat durmuş kırıp jiberirmiz. Шәһәр инде уч төбендә яткан кебек аермачык күренә. Кая гына күз ташлама, зиннәтле сарайлар, манаралар, мәчетләр, исарлар. Safa, qarali deri. Әллә инде мәчет манарасына тәрәп куйганнар? Әнә, тегендә күрәсезме? Әнә! Теге мәчеттән уң яктарак инде. Шуннан да ширкәүгә шаган. Дәресе дә бар. Тагызалы ишек инде, изге хәлифә җирендә шиттау булсын ди. Карагыз әле җәмәгать. Монда да руслар тора микәнни? Алар инде кайда да җитеш. Ширкәү салып куйгач, димәк торалар булып чыга инде булар монда. Көтүп алынган изге җир туфрагы. Ләкин кайда соң аларны каршы алырга тиешле кешеләр? Хәер, күченеп килүчеләрне каршы алучы булмады дип әйтү дөрес булмас. Крестьяннар пароходтан бушатылган әйберләрен Ташлы яр кыена өеп куярга да өлгермәделәр. Аларны ниндидер шикле кыяфәтле һәм эш кәсепләре билгесез кешеләр сырып алдылар да, әле кулакларына пышылдап, әле пишмакка чакырып алып, айрым-айрым һәм һәммәсе бер юлы, берсеннән-берсе гаҗәбрәк киңәш тәкъдимнәре белән бимазалый башладылар. Истанбулның бу яхшы ниятле, ярдәмле адамнары арасында мусафирхана хуҗасы Хәмзә хаҗи да бөтенләйде. Ышанмагыз, siz ул Хода бәндәләр. Бүтән йөрүләре белән алдакчылар әшәкиләр алар. Төпсез шумаңа утырып калуыгызны абайлап өлгермәссез. Менә минем киңәштән генә чыкмагыз. Ыштансыз калачаксыз, карагыз аны. Мине монда һәммә кеше белә. Мин хаҗи. Минем бердән бер кәсебем мөселман кардәшләребезгә ярдәм итү, игелек эшләү. Мин булмасам аларны монда кызганучы да юк. Алдарга харап итәргә генә торалар. Мухаҗирләр Хәмзә хаҗиның сүзләренә кулак салып, тормышны җайлау мәсьәләсендә ашыгыч адымнар ясамаска һәм хәзергә һәммәсе бер җирдә Хәмзә хаҗи мусафирханасында яшәп торырга карар кылдылар. Сез күренекле татар язучысы Мәхмүд Галәүнең Мөхаҗирләр әсәре буенча куелган тамашаның беренче өлешен тыңладыгыз. Инсценировка авторы Миргалим Харис. Радио тамашаның режиссерлары Әлфия Гыйлаҗи һәм Әминә Шаһиәхмәтова. Тавыш операторы Асия Бикбау. Мөхәррире Рөстәм Акъегет. Спектакль магнитофон тасмасына 1993 елны язып алынган. Әсәрнең икенче өлеше иртәгә 15 сәгать 35 минутта яңгыраячак. Әдәби драматик тапшыруыбыз бүгенгә шуның белән. Әдәби драматик тапшыруларыбыз дәвам итә. Хәзер сезне күренекле татар язучысы Мәхмүд Галәүнең Мөхаҗирләр әсәре буенча куелган радио тамашаның икенче өлешен тыңларга чакырабыз. Инсценировка авторы Миргалим Харис. Уенда катнашалар: Саҗидә, Исламия Мәхмүтова, Сафа, Тимер Зиннур, Фәхри, Зөфәр Харис, Гариф, Хәлил Мәхмүтов, Хәтирә, Ләлә Миңнуллина, Таҗи, Әнәс Галиулла, Шаһи, Рәдиф Сәгъди, Сәлим, Ринат Мифтах, Биктимер,
Nail Шайхетдин, Шәмси, Марсель Жаббар, Становой, Харис Тухватулла, Фәйзулла, Нуруддин Нәжми, Гыйбат, Фәһим Сиддиқ, Хатын, Роза Хабибрахманова, Әкрам, Ринат Акбар, Бірінші сақшы, Фәрид Жәләй, Икенші сақшы, Самат Валид, Бірінші кіші, Ринат Шәмсеттин, Икенші кіші, Илгизар Хасан, Ирік Бахман алып бара. Спектакль магнитофон тасмасына 1993 елына язып алынған. Урнашып, күңелләре бераз тынычлангач та, мөхаҗирләр Истанбул белән танышып кирергә булдылар. Хәмзә Хаҗи мусафирханәсенең аскы катында шәйханә урнашкан иде. Сафа белән Саҗидә иң элек шунда керделәр. Стена буендагы йыртык диванда берәү әллә нинди бурмалы торбадан тәмәке тартып утыра иде. Hayırlı irtemek sılı güzelim. Onun ismi min sulu түгел. Ani çıksın. Sajide. Mine varımır. Sajide iken Sajide mısın? Ya işler nişik var güzelim. Küpten mi kildiniz? Ne korkup kaldınız? Hadi yakınırak gel Ahmetcan avsay. Min Ahmetcan түгел. Kim ikerini koyan bilin. Bilmege şetmiler anı. Benim üz ismim var. Safa min. Yaran. Aşılanma Safa güzelim. Tuktayın bu yola yaşılasın. Yani vurmasa ağıl halleri size yüpfer. İstanbul'ның үз кешесе белән әңгәмә кырып утыру кызыктыра иде билгеле. Шуңа күрә Сафа карышып тормады, диванга килеп утырды. Үз янәшәсендә Саҗидәгә дә урын бирде. Sileşe kart oynasak nişik bular. Estağfirullah. Xudoy yazmasın. Min gumrimda қолыма kart alganim yok. Biz bunda kart oynarga kelmedik. Nerse için kildinizsin men sulu güzelim? Safa aşa suzılıp, әлеге кеше Саҗидәнең күкрәгенә кагылды. Саҗидә кызарынып, бүртенеп, урыныннан сикереп торды. Тамам каушап калган Сафа ни дияргә дә белмәде. Ул арада теге әфәнде аның бүреген бәреп төшерде. Һәм тақыр башын учы белән шәбәкли такмаклады. Ey Ahmetcan, Safacan. Partuyni bilmegeş. İstanbul'a nerseye gildin sen? Gittik Sajide, gittik. Ишектән чыкканда аларга киеме белән татар мөхаҗиренә шаш тагын бер кеше очрады. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Күчеп килгән кешеләрмеллә? Нә үзләре? İstanbul'da күптәнме? Бүген генә килеп төштек. Без инде монда шәви газап чигәбез. Менә шушы кабакта яшибез. Аннан кайчан китәрбез әле белгән юк. Кая карама, һәр җирдә алдашу, мыскыллау. Түзәр хәл калмады. Бу җәмәгатеңме? Әйе. Бала чагалар нишәү? Балаларсыз без. Худай насыйп итмәде. Булмавы хәерлерәктер дә бәлкем. Монда балалы кешеләргә бик читен хәзер. Син кая барырга җиңгән идек соң әле? Булай гына. Шәһәр карап кирик мәллә дигән идек. Тик карагыз аны. Итәкне җибрак йөрегез. Юкса Худай язмасын. Бәла казага эләгеп куйгыз бар. Әйе шул. Халык әллә нинди ирек шул монда. Килүгә үк сиздек. Әйтәсе дә юк. Халкы жаман. Миңа калса, монда ялган өстенә ялган. Бөтен эш тормышлары алдауга кырылган. Я Алла. Шундый эшләр халифа илендә дә эшләнә бит. Бигрәк тә менә шунсы аяныч. Каралы, этләр күп икән монда.
Андый байлык җитәрлек. Ике аяклар тагы да күбрәк. Туган илдә чакта хыялланып йөргән Истанбул түгел бу. Үз күзең белән күргәч, чын эт абзар булып чыкты. Каягына барма, кем белән генә сөйләшмә. Һәр җирдә берәр этенә килеп тотыласың. Шулай ук булыр микәнни? Бер генә дә яхшы күңелгә ятышлы нәрсә юкмыни? Без юләрләр, кешечә яши башларыбыз дип, монда килергә атлыгып торабыз тагын. Мухаҗирләр үзлексез агылып килә тордылар. Кавказлылар һәм Кырым татарлары артыннан Сибир, Урал, Идел буе татарлары килеп төште. Буларга Балканны, Урта диңгезе утрауларын һәм Гарәбстанны ташлап киткән исәпсез-хисапсыз төрек качаклары килеп кушылды. Төрек хөкүмәте тамам аптырап калган иде. Акча юк, качакларны урнаштыру өчен алдан бер нинди чара күрелмәгән. Төркиянең пәйтәхтендә хәл гаять кискен бер төс алды. Ярый әле Мәүлә Кылы авылы крестьяннары башка качаклардан бераз алданрак килгәннәр һәм кулларында рус паспортлары бар иде. Ришвәт биреп, бу паспортларны төрекнекенә алыштырып, алар Анадолу дигән җирдә урнашу хокукы бирә торган рәсми кәгазь алуга ирештеләр. Җәйнең сулыш юлларын капларлык эссе бер көнендә мухаҗирләр төялгән поезд Иске шәһәр вокзалына килеп туктады. Ай, кыздыра. Тагын күпме тинтерәп йөрергә язган инде, күпме тинтерәп йөрергә язган. Эй, күләгә утырып кайнар чәй эчсәң иде хәзер. Яки карбазыннан алып катык ашасаң иде. Эй, катык урынына берәр йотым су булса да ярар иде, Саҗидә. Карагыз әле, авылдан инде хәлләр бар икән. Искә төшермә. Анда да шундый иссем икән. Искә төшермә ул, искә төшермә ул. Сагынамы, кардәшләр? Исәннәрмесез? Нинди җилләр ташлады сезне монда? Әллә татар инде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Кара, үзең каян килеп чыктың бу якларга? Без мухаҗирләрбез. Казан губернасыннан. Бәхет эзләп килдек. Шулай менә. Үзең кем буласың соң? Мин Гариф атлы булам. Тегермәндә байда хезмәт итәм. Бай үзе дә безгә якташ кеше. Сарытау губернасыннан күчеп килгән. Гариф туган. Тормышлар ничек монда? Күчеп килеп, ялгышлык эшләмәдек микән? Әйе. Юнлы җир бирәләр микән безгә монда? Аллаһы бирсә, тора-бара барсы да рәтләнер. Ләкин кыйнлыклар да күп булыр билгеле. Мөтәсәррифкә, мәсәлән, чәйлек бирергә кирәк булыр. Чәйлек бирергә? Туктале, кем соң ул мөтәсәрриф дигәннәре? Мөтәсәррифме? Ул сездәге өяз исправнигы кеберәк бер түрә. Мондагы башлык. Сезне кай җиргә җибәрү аның кулында. Күңелен күрмәсәгез, сезне бөтенләй уңдырышсыз җиргә илтеп тыгу ихтимал. Шулаймыни? Әйе. Тагын акча бирергә инде. Анда тагын волос начальнигы, ягъни аларча әйтсәк, нахия мөдире һәм башка шундый түрәләр бар. Аларында бәхшисез, ягъни ришвәтсез калдырып булмый. Юкса мөдир әфәнде сезгә иң яман җирне бүлеп бирәчәк. Гел акча бирергә кирәк. Яхшы эшен биребез бирүен. Шулай. Бирдә ансыз бер адым датлап булмаганны үзебез дә күреп торабыз. Тик менә безне тел бүлмәү җафалый. Шу. Бер кем безне аңламый. Аңламыйлар. Безнең тегермән әлегә эшсез тора. Вакытым күп. Әгәр теләсәгез, мин сезгә бу эштә булыша алам. Рәхмәтләр яусыз сиңа, Гариф туган. Шәфкатьле бәндә. Ярдәмеңнән зинһар ташлама инде син безне. Ярый.
Гариф чыннан да эшкерсез ярдәмчел кеше булып чыкты. Аның булышлыгы белән мутасаррифтан тиешле язуны алып, мухаҗирләр зур карван булып үзләре барып урнашачак наһиягә киттеләр. Аларның күңелләрен бары бер генә теләк, тизрәк яңа җиргә барып җитү теләге генә биләп алган иде. Күченеп йөрүләрдән тамам арып, алар тыныч үй тормышына, авыр хезмәтле, ләкин юл газапларыннан арынган утрак тормышка сусаганнар иде. Караван, тукта! Килеп җиттек мәллә? Әйе, шушында булган. Бүтән бер каяда бармыйбыз инде, исән булсак Алла бирсә. Бармыйбыз әнә. Шунда төпләнербез Алла булса. Ул арада Наһия мөдире килеп җитте. Кайдадыр күләгәдә тәмле йокыга талган җиреннән аны урамдагы шау-шу уятып чыгарган иде. Гариф аңа мухаҗирләргә мутасаффир биргән язма буйрыгын тоттырды. Аны укып чыккач, мөдир нидер мыгырданып куйды. Ариф туган, ни ди ул? Әллә каршы киләме? Юк, каршы килми. Кеше башына 5 куруш сырый. Куруш нәрсә шул? Акча безнеңчә әйткәндә акча. Бүген үк җирне күрсәтәм ди. Авыз ачар хәл юк, акча сорыйлар. Каян алыйк дип аны? Әйтмә дә инде. Әнди казнасы бар дип уйлыйлар мәллә алар бездә. Юк инде, юк булды. Бер тин дә бирмибез, җитәр. Туктагыз әле җәмәгать. Туктагыз әле җәмәгать. Сез нәрсә туганнар? Моңарчы бит баш тартмадык. Ришвәтендә, шәйлегендә бирә килдек. Монысы инде җәмәгать суңгысы булыр, Аллаһы бирсә. Кире бурылып кайтып китеп булмый инде. Булмый. Мутасарриф катибе әйтә, 5 ай буе эш хакы алганыбыз юк ди. Җәмәгать ашыкмагыз, аларга да ничектер яшәргә кирәкле булса. Җире юньле булсын дип телик, иң мөһиме шул. Мөдир үзенә бирелгән акчаларны кесәсенә салды да, мухаҗирләрне кичкенә генә урманлы һәм инешле уйсу бер җиргә алып барды. Мөдир әйтә, менә шушы җир, урман, сулар һәммәсе сезнеке ди. Менә килеп җитте җәмәгать, бөтенесе сезнеке. Бар кеше тантаналы бер төстә тынып калды. Хәтта бала илаган тавышлар да ничектер тынгандай булды. Әйтерсең лә алар да һәммәсен аңлый һәм бу бәхетле минутның килеп җиткәнен олылар кебек үк күптән зарыгып көтә иде. Төеннәр шишелеп, җиргә келәм юрганнар җәеп, учак яктылар, чәй кайнатырга куйдылар. Һәммәсе Аллаһка тапшырып хәерле сәгатьтә булсын. Менә шунда төпләнәбез җәмәгать. Ләлә. Әйдә, җырла. Алидек без, гөлидек без, туган үскән илләрдә. Гөл кебек шиңәрбез инде, шушы чит ят җирләрдә. Ахирәткәем. Әллә нинди күңелсез җыр башладың әле син? Мәүлә кылны сагынасың ахыры? Әйдә менә болай җырлап карыйк әле. Алидек без, гөлидек без, туган үскән илләрдәй, кая барсак та бер кояш, шат яшәрбез гөлләрдәй. Кая барсаң да бер кояш, шат яшәрбез гөлләрдәй. Күңелле бәйрәм киче караңгыга кадәр дәвам итте. Икенче көнне иртән мухаҗирләр йокыдан әйтерсең лә яңа туган кешеләрдәй тамам үзгәреп,
dərd həm şad көңіл белән тордылар. Nihayət алар үз урыннарында, үз җирләрендә. Монда алар яңа баштан төпләнеп, яңа тормыш корып, бәхет һәм муллыкта яши башларлар. Җәмәгать, әйдәгез әле. Башта якындагы берәр авылга барып кайтыйк әле. Күрик әле мондагы халык ничегрәк яши икән, Йорт җирләре ничегрәк кырганнар, ни ашап торалар, ничек киенәләр, нәрсә чәчәләр, һәммәсе дә безнең өчен кызык бит. Гариф абый безгә күрсәтеп йөрер иде. Шулай бит, Гариф абый, Хәй, акыллы да инде син, Саҗидә. Менә ишмәсәм бу сүз дисәң дә сүз. Булдырдың Саҗидә. Мин рәхәтләнеп риза. Озак та үтми, мөхаҗирләр арасыннан сайлап алынган унлап кеше, шулар исәбендә Сафа белән Саҗидә дә, Гариф җитәкчелегендә 5-6 чакрым ераклыктагы бер авылга киттеләр. Авылга җитәрәк, җиләк, җимеш һәм яшелчә бакчалары тезелеп киткән иде. Үзләр өчен чит ят үсемлекләрне күргәч, һәммәсе дә туктап, кызыксынып карап тордылар. Менә җәмәгать бу кыйма артындагылар йөзем агачлары. Карагыз әле нинди була икән йөзем, Карагыз әле. Әнә тегеләре фасоль. Ягъни төрек борчагы. Борчак. Анысы безнең Россия ягында үсми. Тагын дарырак ныгыт борчагы. Аны берәрегезне ашап караганы бармы? Юк. Азаны бар туган ашап караган да. Ашап караган бар да. Тик ул безгә ошамады. Ничектер тәмен тапмадык без аның. Шул. Аны монда күбигәләр. Сезгә мөгаен аңа ияләшергә туры килер. Әнә тегендә күрәсезме? Көнбагыш сыман үсемлекләрне. Күрәбез. Алары ингинар дигән үсемлек. Сезләр сәйдә бар. Алардан бераз гына арырак. Бадымҗан. Ягъни безнеңчә әйтсәк, кабак була. Кабак үзебезнеке икән, кабак безгә. Анда суган түтәлләре. Суган да бар, суганыбыз да. Ул бакчаларда нишләп гел хатын-кызларда бала чагалар гына соң, Гариф абзый? Бердә таза ирләр күренми? Ирләре кайда соң аларның? Монда бөтен хуҗалык эше хатын-кыз гаепләнгән. Ирләр гомерләрен гел яуда, сугышта уздыралар. Әстәгъфирулла. Үгесе шунда үлеп тә кала. Ишәнсәү кайтканнары да өйдә озак тормый. Аларны да яңадан гаскәри хезмәткә чакырып алалар. Безне дә шушында язмыш көтәме? Төркия мәмләкәтендә яшәүче мөселманнар булгач, сезне дә шул язмыш көтә инде. Ай Алла. Бу төрек авылына кирип тормыйча, мөхаҗирләр якындагы бер татар авылына киттеләр. Әлеге авылның кутсыз күренеше аларны тамам шомга салды. Анда баштарак бер генә дә түзек йорт күзгә чалынмады. Чыбык-чабыктан ничек кирәк алай әтмәләнгән, түбәләренә төрле иске мыскы ябылган бу шалаш куышларның һәммәсе иске, төртсәң ишелергә тора шикелле. Карагыз әле. Ходаем, кая килеп эләктек соң без? Татар авылы түгелдер бу. Шигән җәйләведер бу. Карагыз әле. Ай Алла. Ләкин Саҗидә ялгыша иде. Кайчандыр монда килеп төпләнгән татар авылы иде бу. Фақат авылның читендә, алкулыкта берничә йорт күзгә ташланды. Мөхаҗирләр шул йортларның берсе авыл старостасы Гафият хаҗи йортына килделәр. Әйдәгез, рәхим итегез, кадерле кунаклар. Хуш киләсез. Монда килеп бик яхшы иткәнсез. Әйдәгез. Мин үзем дә Мәңгәр ягыннан булам. Монда халыклар бөтенесе диярлек күшәр белән Кышкардан килгән кешеләр.
Biz birge 78 yılda avuldağı çoğalışlardan son kuşup kelgen idik. Haydagiz, hayda, rahim edip iga kirigiz, haydagiz, hayda. Tuğan il yalıkların söyleşip oturubuz. Haydagiz, hayda. Sen kim kelin? Sajide isimli ol. Sajide kelin. Sen hatınlar yağına kirip oturup şunda Xuday bergen rizıktan avuz itersin. Hacı qonaqlarını aq ega olib kirdi. Bütün yerda boyliq, puxtalik, kilamlar, bezakli shashaqli sulkular, tostimonlar. Makka, Madina shaharlarining izgi o'rinlari tushirilgan shomayillar. G'afiyat hoji o'zin bek qo'noqshil tutdi. So'z yara so'z ketdi. Ey Allah'a şükür bir kumuyla bıraktıkları bu yaklaşlar bende sırasına şeyi. Allah Teala bunda da rahim şefkatinden taşlamaz. Allah'a bir gambusa ey. Hukdenden kuşup kilesiydi sizge. Mümin Müslüman'a kafir ilinde şavurda kilişe tırgan işte gülcemege. İyi. Müslüman kişiye harife ilinde yaşav lazımdır. Benim ilkimde, ihtiyarımda bulsa, min hemmekinde biriga köçürüp bitirirdim. Hamsı sulay hoca yapsın. Dik bine avulığız bigrek fakir kuruna bite. Tasa yurtlarını barmak bilen gine sanarlar. En küp bulsa 1-2-3. Fakirlik Allah Teala'dan kele bitul canlarım. Bahit havadağı şarkı şekil bitul. Onun koyşan hem kim itibesine düşüp konasın aldan bilip bulmayı. Birinden biri külleşu hiç de yarı turgan iş tugul. Munda da fakir yaşayışlar var. Ama onlar zorlanmıyorlar. Çünkü onların turmuşu tınış, bir kimde onlarını bilmez alamı, bir de onların dinlerine timi. Onsı şulaydır Hacı Abzay. Onun hakta bahas etmeyip deyime. Dik bile niçin halkının köpçülüğü öz turmuşu canlıyormayken ha? Bire sebebi neyken şuna? Ayya. Köpler elgişe fakirlikte azap şige. Amma lakin olar özleri gayipli tugul mikensin? G'afiyat hoji fakirlikda yashovchilarni yolqovliqda g'ayiblab, o'z ishlarini bir nindida ishdan yuz chiyirmovlarini maqtab uzoq so'yradi. Narsadir bek sayir so'zlar söyleyeli bu qart deb o'tirdilar obtirashtiraq qolgan tinglovchilar. Bütün bir ovulga nibari 3-4 ishchan tirish kishi topilsin emish. Qolganlari yanasi barsida yolqovlar o'z xo'jaliklarini oyoqqa bostirib turunda o'ylab da qaramaylar. Bulay bo'luvi mumkinmi so'ng? Yo'q. Hoji munda narsanidir aytib bitirmay shekilli. Sizning bilan bunda ko'pmi kishi qo'shib kelgan edi so'ng? Yon başından hesaplaganda bir 500'lab kişi bulur. 100 yurt xo'jalik şaması. Tek kelgan xalqning hammasi da birlasha olmadi Xudoy hikmati. Qaybirlari kiri taban yaltiratdi, imonlarliq bo'lmadi. Qiyinlikdan ishdan qo'rqib tartani kiriga burdilar da, tuğan ilde qolgan baxatlari ortidan kiri qaytib ketdilar. Tek Allah qarg'agan bo'lsa kerak o'zlarin, birisi de qaytib jeta olmagan. Qaysi vaba avruundan, qaysi bizgakdan yo'lda gur'iyasi bo'lgan. Ajal degan narsa munda da har pishmoqda soqalab turadi. Bu ilning havası yamanning yamani. Keyin tuzib bo'lg'isiz issi, aqshin yush qor, bir to'xtovsiz yomg'ir qiyo. Bizgakdan qutulmak hiç şara yok. Bigrakda fakirlerge. Ko'bisi şunda o'lib da kete. Taqdirda şulay yazılgandır indi bir ishlab bo'lmay. Hozir mana avuldan ibarisi 40lab xo'jalik qoldi. Yon boshi bilan 100 kishi chamasi bo'lar edi. G'afiyat hoji qo'noqlarni siy hurmat ko'rsatib, qo'ndirib, ikkinchi kunligini jibardi. Yarar cemaat, andimindi qiyinlik mazar tusa, top durmaya kelge. Buday verengi işinerse yeterlik miydi Allah'a şükür. Her vakitte tabılır.
Кирегенче алып турырсыз. Siz якташларыма бәһән дә бик кыйммәт куймам. Килегез, кел. Һәр вакыт көтәм үзе. Мухаҗирлар Гафият хаҗи белән кул биреп саубуллаштылар да кайтыр юлга чыктылар. Сез күренекле татар язучысы Мәхмүд Галәүнең Мухаҗирлар әсәре буенча куелган радио тамашаның икенче өлешен тыңладыгыз. Инсценировка авторы Миргалим Харис. Радио тамашаның режиссерлары Әлфия Гыйлаҗи һәм Әминә Шаһиәхмәтова. Тавыш операторы Асия Бикбау. Мөхәррире Рөстәм Акъегет. Спектакль магнитофон тасмасына 1993 елда язып алынган. Әсәрнең ахыры тиздән Россия радиосының яңалыклар чыгарылышыннан соң, ягъни 16 сәгать 10 минут. 16 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосының якшәмбе тапшыруларын тыңлайсыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер сезне күренекле татар язучысы Мәхмүд Галәүнең Мухаҗирлар әсәре буенча куелган радио тамашаның икенче өлешен тыңларга чакырабыз. Инсценировка авторы Миргалим Харис. Спектакль магнитофон тасмасына 1993 елда язып алынган. Җәмәгать, әйдәгез әле. Башта якындагы берәр авылга барып кайтыйк әле. Күрик әле мондагы халык ничегрәк яши икән, Йорт җирләре ничегрәк кырганнар, ни ашап торалар, ничек киенәләр, нәрсә чәчәләр, һәммәсе дә безнең өчен кызык бит. Гариф абый безгә күрсәтеп йөрер иде. Шулай бит, Гариф абый, Хәй, акыллы да инде син, Саҗидә. Менә ишмәсәм бу сүз дисәң дә сүз. Булдырдың Саҗидә. Мин рәхәтләнеп риза. Озак та үтми, мухаҗирлар арасыннан сайлап алынган унлап кеше, шулай исәбендә Сафа белән Саҗидә дә, Гариф җитәкчелегендә 5-6 чакрым ераклыктагы бер авылга киттеләр. Әлеге авылның кутсыз күренеше аларны тамам шомга салды. Анда баштарак бер генә дә түзек йорт күзгә чалынмады. Чыбык-чабыктан ничек кирәк алай әтмәләнгән, түбәләренә төрле иске мыскы ябылган бу шалаш куышларның һәммәсе иске, төртсәм ишелергә тора шикелле. Карагыз әле. Ходаем, кая килеп эләктек соң без? Татар авылы түгелдер бу. Шигән җәйләведер бу. Карагыз әле. Ай Алла. Ләкин Саҗидә ялгыша иде. Кайчандыр монда килеп төпләнгән татар авылы иде бу. Фақат авылның читендә, калкулыкта берничә йорт күзгә ташланды. Мухаҗирлар шул йортларның берсе авыл старостасы Гафият хаҗи йортына килделәр. Әйдәгез, рәхим итегез, кадерле кунаклар. Хуш киләсез. Монда килеп бик яхшы иткәнсез. Әйдәгез. Мин үзем дә Мәңгәр ягыннан булам. Монда халыклар бөтенесе диярлек күшәр белән Кышкардан килгән кешеләр. Biz birgə 78 елда авылдагы чуалышлардан соң күчеп килгән идек. Әйдәгез, рәхим итеп игә кирегез, әйдәгез. Туган ил янлыкларын сөйләшеп утырыбыз. Әйдәгез. Син кем килен? Саҗидә исемле ул. Саҗидә килен. Син хатыннар ягына кирип утырып, шунда Худай биргән ризыктан авыз итәрсең. Бар. Хаҗи кунакларны ак өйгә алып кирде. Бүтән җирдә байлык, пөхтәлек, келәмнәр, бизәкле чәчәкле сөлгеләр, тастымаллар. Мәккә, Мәдинә шәһәрләренең изге урыннары төшерелгән шамаилләр. Гафият хаҗи үзен бик кунакчыл тотты. Сүз иярә, сүз китте. Ey Allah'a şükür bir күңеле була. Giderim bu якташлар белән дә сырашка шәйе. Аллаһы Тәгалә монда да рәхим шәфкатеннән ташламас. Алла биргән булса, Күптәннән күчеп киләсе иде сезгә. Мөмин мөселманга кафир илендә яшәүдә килешә торган эш түгел, җәмәгать. Мөселман кешегә халифа илендә яшәү лазымдыр.
Менің еркімді, ихтиярымда болса, мен әммәксін де беріге көшіріп бітірір едім. Ансы солай Хожи абзый. Тик менә авылыгыз бигрәк фәкир күренә бит, Таза йортларны бармак белән генә санарлык. Иң күп булса 1-2-3. Фәкирлек Аллаһ Тәгаләдән килә бит ул җаннарым. Бәхет һавадагы очар кош шикелле бит ул. Аның кайчан һәм кем итүбәсенә төшеп кунасын алдан белеп булмый. Береңнән бер көлдәшү һич тә ярый торган эш түгел. Монда да фәкир яшәүчеләр бар. Әмма алар зарланмыйлар. Чөнки аларның тормышы тыныч, беркем дә аларны бимазаламый, берәү дә аларның диннәренә тими. Ансы шулайдыр, Хожи абзай. Ул хакта бәхәс итмибез әйме. Тик менә ни өчен халыкның күпчелеге үз тормышын җайлый алмый икән, Менә сәбәбе нидә икән шуның? Әйе, күпләр әлегечә фәкыйрьлектә азап чигә. Әмма ләкин алар үзләре гаепле түгел микән соң? Гафият Хаҗи фәкыйрьлектә яшәүчеләрне ялкаулыкта гаепләп, үз эшләрен бернинди дә эштән йөз чиермәүләрен мактап, озак сайрады. Нәрсәдер бик сәер сүзләр сөйли әле бу карт дип утырдылар аптыраштырак калган тыңлаучылар. Бөтен бер авылга нибары 3-4 эшчән тырыш кеше табылсын имеш. Калганнары янәсе барсы да ялкаулар, үз хуҗалыкларын аякка бастыру турында уйлап та карамыйлар. Булай булуы мөмкинме соң? Юк, Хаҗи монда нәрсәнедер әйтеп бетерми шикелле. Сезнең белән монда күпме кеше күчеп килгән иде соң? Ян башыннан исәпләгәндә бер 500ләп кеше булыр. 100 йорт хуҗалык чамасы. Тик килгән халыкның һәммәсе дә җирләшә алмады, Ходай хикмәте. Кайберләре кире табан ялтыратты, иманнарнык булмады. Кыенлыктан эштән куркып тәртәне кирегә бурдылар да, туган илдә калган бәхетләре артыннан кире кайтып киттеләр. Тик Алла каргаган булса кирәк үзләрен, берсе дә кайтып җитә алмаган. Кайсы ваба авыруыннан, кайсы бизгәктән юлда гүр иясе булган. Әҗәл дигән нәрсә монда да һәр пишмакта сагалап тора бит. Бу илнең һавасы яманның яманы. Җәен түзеп булгысыз эссе, кышын юш кар, бер туктаусыз яңгыр кыя. Бизгәктән котылмак һич чара юк, бигрәк тә фәкыйрьләргә. Күбесе шунда үлеп тә китә. Тәкъдирдә шулай язылгандыр инде, бер нишләп булмый. Хәзер менә авылда нибарысы 40лап хуҗалык калды. Җан башы белән 100 кеше чамасы булыр инде. Гафият Хаҗи кунакларны сый-хөрмәт күрсәтеп, кундырып, икенче көнне генә җибәрде. Ярар җәмәгать, андый-мондый кыенлык мазар туса, туп-туры миңа килгән. Бодай бәрәңги ише нәрсә җитәрлек миндә, Аллага шөкер. Һәр вакытта табылыр. Кирәгенчә алып торырсыз. Сез якташларыма бәһән дә бик кыйммәт куймам, килегез кин. Һәр вакыт көтәм. Мухаҗирләр Гафият Хаҗи белән кул биреп саубуллаштылар да, кайтыр юлга чыктылар. Авыл читендәге кыйшык үй куышларының берсе янына узганда, аларга камыш чыпта үреп утыручы бер татар карты очрады. Ассаламу алейкум, бабай. Алейкум ассалам. Ни эшлисең, бабай? Күрмисеңме? Камыш намазны күрәм, байлар өчен. Укыган намазлары Аллага тизрәк барып ирешсен дим. Күпме түлләр соң алар сиңа, бабай? Намазлык өчен дим. Көндә күп акча төшерәсең. Шабата тукып караган кеше булса, белә инде безнең эштә күп акча төшәсен. Менә көнесен баш күтәрмичә утырсаң да, акчасы бер көнлек ризыкка чак кына җитә. Монда бит аларның сатып алучысы да юк. Калага илтеп сатарга туры килә. Син, бабай, ник иген икмисең? Иген иксәң бит
Файдалырақ булыр иде бит. Җирне ничек эшкәртмәк кирәк? Сабанга үзем җигелергәме инде? Хәзер игенеге турында уйларга соң инде. Ярар, хәзер соң булсын. Элгәрәк килгән шәпкә ни өчен җир эшенә тотынмадыгыз? Бабай. Улым. Ничек кенә тотындык әле? Көне-төне шабыр тиргә ватып эшләдек. Бер тырышу гына җитми икән шул. Ничек инде ул алай? Тырышкан ташка кадак кагыр дигәндәй, ана Гафият хаҗи. Тырмаша тырышкач байып киткән бит. Байып китте. Ул байыр. Шуның өчен Гафият хаҗи да ул. Син аңардан сорап карамадыңмы? Монда килгәндә күп акчасы бар иде икән аның, а? Күпме икән? Күпме? 3000 белән килде ул монда беләсең. 3000 акча белән. Менә миндә булса ул акча. Шундый акча булса, без дәшәт мондый калмаган булыр идек. Ансы шулай. Авылдан чыгып киткәндә минем йорт җир әйберләрен сатудан нибары 200 тәңкә чамасы акчам җыелды. Шулай. Ул 200 тәңкә белән кая бармак? Дөрес. 100 юл чыгымнарына тотылды. Калган 100 ашаучыга кирип китте. Үзебезнеке дә шулай. Йорт салыр идең, ашарга калмый. Чәчү ырлыга алыр идең. Тагын ишәксез каласың. Менә шулай. Кайсын ничек эшлим икән дип, баш батып маташкан арада акчасыңга тиенне тикле тотылды да битте. Biz Ярлы ябагайның тәкъдиренә шулай язылгандыр инде күрәсең. Бабай, биредә җир әйбәтмисең? Җире ничегрәк? Җирнең әйбәтлегеннән сиңа ни файда? Шәчәрлыгың булмагач кемгә хаҗәт ул? Акчасыз монда бер ни эшләп булмый. Юллар юк, эш юк, ашарга юк. Мухаҗирләр карт яннан бик күңелсез уйлар белән киттеләр. Менә бит ул җәмәгать ничек? 3000 кисәсенә салып килгән Гафият хаҗи җиңел генә үз тормышын җайлый алган. Ярлы ябагай монда килгәч, соңгы тиеннәрен бетергән бит. Бабай дөрес әйтә. Бай кешегә кайда да яхшы, ана акча яшәтә. Ансы шулай инде. Әмма фәкыйр кеше каягына күчеп китмәсен. Кара сакалы аның артыннан калмый ияреп йөри. Әйе. Безгә монда гомер итү шактый кыен булачак. Анысы. Эй Аллах. Авылны ташлап китеп ялгыш эшләдек ахрысы. Шулай ахры. Шулай. Берәр илче мазар җибәреп иң башлап мондагы тормыш хәлләрен белешергә кирәк булган. Соң ишәтәсең. Нигә дидем бер эшләп калган хәлләр бит аны. Әйтмә. Нәрсә шисе хәзер? Ягез әле, нинди ирләр инде сез? Әле һич кайсыгыз эшкә тотынганы юк. Инде борыннарыгызны салындырып өлгердегез дә. Монда күчеп килүебез өчен кайгырудан файда юк. Без бит һәммәбез дә таза сау кешеләр. Эштән курыкмыйбыз. Аллага тапшырып, әйдәгез эшкә башлыйк. Башлап карыйк. Аллага тапшырык әйдәгез. Күрше авылдан күреп белеп кайткан гыйбрәтләр Мәүлә кулы крестьяннарын хафага салды. Алар үзләренең мөшкил хәлләре, аянычлы язмышлары турында тагын үзара киңәш табыш итәргә керештеләр. Берәүләр актык акча тотылып беткән шымыннан тизрәк табан ялтыратырга киңәш итте. Берәр җирдә көнлекче хезмәтенә яллануны алга сөрде. Икенчеләре Төркиядән бөтенләй китүне, ягъни туган илгә кире кайтуны яклады. Өченчеләре сабыр булырга өндәде. Шушында тормыш кыру җаен карарга кирәк диде. Бер сүзгә килә алмыйча, җыенны иртәгә дәвам иттерергә булып, йокларга яттылар. Кояш чыгарга да өлгермәгән иде әле. Сафа белән Саҗидә иртүк торып, кулларына балта тотып, якындагы әрәмәлеккә китеп бардылар. Башкалар аларның каядыр китеп югалуын бары чәй табыны янына утыргач кына сизеп алдылар. Кая китте икән шымалар? Әйберләре бар, үзләре юк. Албас кешеләр бу. Яисә йырткыч мазар бутарлап ташлагандыр. Әйттең сез. Саҗидә үзен алай җиңел генә алдап тора торганнардан түгел ул. Сез аны белмисез әле, җәмәгать. Булай булгасыннан
Ул нинди дә булса берәр хикмәт эше артына йөри торгандар. Сафа аңа ярып киткәндер. Әнә тегеннән кемнәндер килә. Сафа белән Саҗидә түгелмесең? Курәле, мин әйткән теге үзләрен алып киткән албастының муенын бурып ташлап, шакшы гәүдәсен кире өстәп алып кайтып киләләр түгелмесең? Әллә аю тотканнар инде. Кит әле! Нинди ай булсын? Ишәк үләксәсе тапканнар. Ниһаять тал чыбыгы һәм юан казыклар бәйләме өстерәгән Сафа белән Саҗидә арып талып җәйләүгә килеп җиттеләр. Минем бетте. Су бирегезче. Нәрсәгә дип алып кайттыгыз бу чыбыкларны? Минек чыбыкларга. Каз үрчертер өчен каз ясы үргәдер әйбә. Юк, белмәдегез. Шитән тутаргалар. Шитән тутарга? Хуҗа Насыр тинчә була инде балайса. Ие юк, ихатасы бар. Син Сафа кышын битләреңне кышлатырга уйламыйсыңдыр бит ул шитән ихатаң өчен. Сез менә иссек кояшта кайда ышыкланырга? Кыйып яңгыр яуганда, салкын вакытта кайда йокламакчы буласыз? Әллә бүген иртәгә кемдер килеп, безгә таштан я бүренәдән иләр салып бирде дип уйлыйсызмы? Башта куш булса да эшләргә кирәктер бит инде. Тукта. Әллә сез чынлап та монда калырга булдыгызмы? Әйе, шулай уйладык. Туган илгә кайтасыгыз килмимени? Килми. Анда безне бәлеш пешереп көтмиләр. Хуҗалыкны башлап җибәрү кайда да бер төсле авыр. Шулай булгач, нигә анда кайтырга? Лутчы инде бәхетне монда сынап карарга кирәк. Җәмәгать. Ныклап уйласаң, алар чынлап та хаклы бит. Зәргә генә шундый фикергә килмәгәннәр алар. Безнең һәммәбезнең дә хәзер акчабыз бик аз. Монда калсак, без бу акчаны берәр файдалы эшкә яки хуҗалыкка кирәк яракка сарыф итә алачакбыз. Ә китеп барсак, ул акчаның сукыр бер тине дә калмаячак. Бөтенесен дә юл чыгымына тотып бетерәчәкбез. Әле кайтып җитә алсак ярый. Ярты юлда терәлеп калуң да бар бит. Hey, хатын кызга дөрес сүз сөйләсә дә шанма. Туктале син, Шаһи, нәрсәсең? Ярый. Күп ишеттек андый иркетүләрен, Шаһи. Күңелең бик ашкына икән, бар кайта бир. Сине монда бер кем дә кишләп тотмый. Саҗидә. Әмма инде башкаларга киртәп булма. Менә мин ирем белән бергә калырга карар кылдым. Калачак монда. Әйдә Сафа, бераз тамак ялгап алыйк та эшкә тотыныйк. Шүбек чәйнәп май чыкмас. Менә ичмасам хатын. Теләсә кайсыбызның борыннан чиртә торган. Шуңа күрә Ирдәүкә дип исем кушканнар да инде аңа. Әйт дисә, эшләми калмый. Сүзе эштән һич тә аерылмас Саҗидәнең. Мондый хатыннан без ирләргә дә акыл өйрәнү зыян итмәс иде җәмәгать. Хатын булып ялгыш тугандыр, валлаһи газим. Кайбер ирләргә үз нәрсәләрен аңарга алыштырса да ярый инде. Җәмәгать. Мин монда калырга булдым. Сафа, Камышка барганда мине дә калдырма, ярыймы? Бергә барабыз. Җәмәгать. Миндә бер уй бар. Шуны әйтергә рөхсәт итмәссезме икән? Әйдә, карайды. Сүзе барның авызын капламыйбыз. Әйе, сүзем тузлы гына булсын түлки, я. Әйе. Шәт беләсездер инде, без монда сезгә хәтле бик күп еллар элек килгән кешеләр. Монда килеп урнашкач та без бөтен кичебезне куеп, рәтле тормыш кырып булмасмы дип тырыштык. Әмма бер нигә ирешә алмадык. Бердәмлек булмады бездә. Һәр кайсыбыз үз ягына кайырды. Фәкыйрьлектән шулай булды инде ул. Син моның белән нәрсә әйтмәкче буласың инде? Таралырга кушасыңмы? Нигә таралырга? Безгә мондый хәлдә һич таралышырга ярамый. Алайса нәрсәсең? Кирегә борылып, өйгә кайтырга кушасыңмы? Өйгә кайтып китәргә инде безгә алайса. Өйгә кайтырга да ярамый. Өйдән дә нәрсә калган? Сәфәр чыгар алдыннан юк бар бәягә сатып җибәргән мал-мөлкәтегезне кире кайтарып бирерләр дип өмет итмисездер бит. Шулаймы? Көтәләрдән бирерләр. Тагын нәрсәләрен таларга икән дип торылар әле. Әйе. Сафа дөрес әйтә ул. Язмыш безнең барыбызны да менә шушы чит ят илгә китереп ташлады. Кире кайтар юл киселгән. Эй Алла. Ә монда тормыш кыру никадәр читен икәнлеген үзегез күреп торасыз. Бу туфракта
бик күп якташларыбызның сөякләре ятып калды. Ey Allah. Исән калучыларның бер ишесе минем сыман йортсыз, җирсез, аш ялангач буйдак тормышына дучар булды. Бер ишесе аны Гафият хаҗи сымараклары халык җилкәсен кимереп ята. Шула шул. Сезгә шушы үткәннәрдән гыйбрәт алып бүгеннән үк җиң сызганып тырышып эшкә тотынырга, хуҗалыкны җайлы башларга кирәк. Дөрес. Ләкин һәрбер эштә ниндидер тәртип, максат булуы шарт. Менә шуннан чыгып уйлап карагыз инде. Һәммә эшне ничек башкарып чыгарга, бөтенесенә ничек өлгерергә. Кыскасы, берләшергә кирәк безгә. Ничек берләшергә? Әйтик, бер төркем кеше бөтен мәхәллә халкы өчен җир сөрә. Әйе. Икенче бер төркеме буралык бүрәнә әзерли. Өченче төркеме кирпеч суга. Тукта. Ни сөйлисең син? Ни сөйлимме? Шуны сөйлим. Әгәр кидим барыбыз бергә уешып эшли башласак, вакытны да юкка әрәм итмәбез. Көчне дә, акчаны да саклап калырбыз дим. Шушыңа риза икәнсез, мин сезнең белән уртак файдага үгез кебек эшләячәкмен. Без син әйтим, колакларны тыргызып тыңлап торган булабыз. Ә ул тагын әкият сөйли. Чынлап та. Булмас нәрсә сөйлисең син, Гариф? Җир ярылганда күпмедер. Әмма шундый тузга язмаган тәртипләр турында без беренче ишетәбез. Ни була инде бу? Һәммә нәрсәне уртак казанга салда, ярык кашыгың да үзеңнеке дип әйтә алма. Сиңа ярык кашык кирәкмени? Миндә лә аның анысы да юк. Шулай да җыламыйм. Үземә үзем баш булсам, мин теләгәнемне эшлим. Кирәк икән ятам йокларга, кирәк икән кояшта кызынам. Ә синеңчә ничек булып чыга инде бу? Минемчәме? Йокы ял мәсьәләсендә дә минемчә кулайрак. Син аны бер көнгә чып тачы карттан сорашып кара, йокларга еш туры килә микән аңа? Яисә йокысы бик тәмле, татлы була микән? Ирләр рөхсәт итсә, күңелемдәге бер уен әйтер идем. Хош, әйтеп кара уеңны, Саҗидә. Бәлки чынлап та акыллы сүз ишетербез. Күрәсез, кырмыскалар да, бал кыртлары да үзара ярдәмләшеп яшиләр. Гариф абый киңәшен тотсак, начар килеп чыгар дип уйлыйсызмы? Әйдәгез, тәвәккәллек җәмәгать. Карагыз әле. Саҗидә дөрес сөйли би җәмәгать. Чынлап та нәрсә югалтабыз без? Эшләр Гариф әйткәнчә барып чыга икән, ул чакта без бит барыбыз да тук яшәячәкбез. Бәхәс төн уртасына хәтле сузылды. Шулай да халык бер нинди дә уртак фикергә килә алмады. Кешеләр әкренләп таралыша башлады. Хатип белән Гариф кына Сафаның учагы янында шүгәләп калдылар. Бераздан аларга Мәүлә кулга китәргә дип атлыгып йөргән Камал ябзый килеп кушылды. Менә мин дә әле генә уйлап куйдым. Якташның сүзенә кулак салып, әллә мин әйтәм, монда калык микән дип. Алла кушып, бергәләп тотынсак, җиңеп чыгарбыз. Син ничек уйлыйсың, якташ, Син агай кеше мәсьәләгә гадирә күз белән кара. Бер 3-4 хуҗалыгы үзара оешса, шул җиткән. Чынлап та, нәрсәгә безгә бүтәннәрнең уйлавы? Үз башыбыз бар иш. Аллага тапшырыйк. Шулай итеп, кечкенә әртил оешты. Румыниядән 2 калаклы сабан, Иске шәһәрдән 2 үгез, 1 ишәк, орлыклык будай, арпа, бәрәңге сатып алдылар. Җир һич кем уйламаганча уңдырышлы булып чыкты. Сабан ашлыгы соңарып чәчелсә дә, озакта үтми тишелеп, яшел хәтфә сыман күпереп үсәргә тотынды. Бер көнне җәйләүгә тәсбихын тотып, күрше төрек авылы Мөхтар килде. Мондагы бөтен эшнең атаманы хатын-кыз Саҗидә икәнлеген ишеткәч, ул алайса бу авыл мотлака кадынки, ягъни хатын-кыз авылы дип аталмалы диде. Шуннан соң авылны
Qadın köy дип атап йөртә башладылар. 2 ел рәттән мухаҗирләр әйбәт уңыш җыеп алдылар. Тормышларын ярыйсы гына җайга салып, Сабан туе җыеннарны да бәйрәм итә башладылар. Әмма икенче җәйдән соң яңгырлы көз, аннары аеруча салкын кыш килде. Буларга уч итеп йогышлы тиф башланды. Рахимсез авыру күпләр белән бер рәттән Саҗидәне дә үз тырнагына эләктерде. Якын килмәгез. Китегез. Бәгырем, нишләп бу кадәр саташасың? Мәне су ичеп караны. Этне куып җибәр. Күрәсем килми. Күрәсем килми. Авылыбызның старостасы бит ул. Тынычлан әле, Саҗидә, тынычлан әле, тынычлан. Ай, Сафа, йыгылам. Каядыр утканга чам. Кыткар мине. Кыткар мине. Менә Саҗидәкәем су ичеп җибәр. Бәлки җиңеләеп тә китәрсең, су ич әле. Үләм мин, Сафа. Үләм. Үләм. Юкны сөйләмә, Саҗидә. Тиреләсең әле син. Менә мин әйтте диярсең. Тиреләсең. Хатирәне. Нәрсә Хатирәне? Хатирәне алып кил. Без бит аңа сүз биреп киттек. Ярый, алып килермен. Хатирә. Менә син тирелеп аякка баста. Хатирә. Саҗидәкәем. Хатирә. Саҗидәкәем. Саҗидәнең күз кабаклары ачылып, тынып күзләре бер ноктага төбәлгән килеш хәрәкәтсез катып калды. Котышкыш авырулары, ачлык һәм салкыннары белән газап чиктергән кыш артта калды. Авыл язгы нурлар астында ничектер җанланып киткәндәй булды. Тик Сафага гына бу яз шатлык китермәде. Саҗидәсе гүриясе булганнан соң ул үзе дә тиф эләктереп түшәккә алды. Саумы күрше? Хәлләрем ничек? Вариф. Хатип, сез икәнсез әле. Аллага шөкер, арып гына. Тирнәкләнеп киләм инде. Тамагың ачыкмадымы? Сине ташыйсың килсә кыйынсынып торма. Рәхмәт, ашыйсым килми. Сизәм ишемдә ниндидер бер хәтер шир бар минем. Шуңа күңелем булганып тора. Ярый. Сездә ни хәлләр бар соң? Олай зарланырлык түгел, якташ. Хода рәхмәте белән кышны да исән сагына уздырдык кебек. Менә син дә тирелеп киләсең буга инде. Эшкә башларга вакыт, Сафа дус. Әйдә тизрәк тирел. Фахри абзыйның хатыны тазарып җитте инде. Ирләр барса да таза саулар. Эшкә тагын бергәләп тотынырга исәп. Мин сезнең икегезне дә көттем. Минем сезгә әйтәсе сүзем бар. Әйдә, әйт сүзеңне, якташ. Безне берәрсенә яучытып җибәрмәкче буласыңмы әллә? Юк, сүз ул хакта түгел, дуслар. Минем туган илгә кайтасым килә. Туган илгә? Әйе, туган илгә кайтасым килә. Бу эштә миңа бары сез генә ярдәм итә аласыз. Биредә бит минем туган тумачам юк. Мин сезнең белән бергә эшләдем. Хәзердә барысы да сезнең кулда. Үтенечем шундый. Сез миңа юллык акча бирегез.
Бүтән берни дә сорамыйм. Юлда үлеп калмасам, сезнең яңа кирәйләнеп килдермен. Инде килә алмасам, барбер бер-беребезгә булышлы булып калмабыз. Мин хатын белән баламны алып килергә телим. Мәрхүмә Саҗиданың васыяты шундый. Ул хатираны алып килүемне үтенде. Мин васыятны үтәргә тиеш. Туктале, Сафа. Син ни сөйлисең? Син башта терел. Анасы уйлашырбыз. Бәлкем чыннан да туган илгә кайтып, хатынны алып килергә туры килер. Яки монда берәр ярардан табарбыз. Ялгыз яшәү кыен анса. Хәлеңне аңлыйбыз. Хикмәт анда түгел шул. Ни генә булмасын, мин барыбер туган илгә кайтып килергә тиеш. Саҗиданың теләге бу. Ул бит мине үзе хатирәгә өйләндерде. Аңлыйсызмы шуны? Терелеп җитеп бераз хәл алгач та, Сафа юлга җыена башлады. Өйдәге калдык-пустык әйберләрне хатипларга күчерде, тәрәзә ишекләрен такта белән тумалап, кадаклап куйды. Аннары Саҗиданың каберенә барып Коръән укытты да, барлык дус ишләре, күрше кыланнары белән яхшы теләкләр теләшеп саубуллашкач, Истанбулга карап юл тотты. Әмма аңа биредә яңа закон чыгуы һәм бу закон буенча Төркия мәмләкәтендә яшәүче кешеләргә чит илгә чыгу тыелганлыгын әйттеләр. Тамам аптырашта калган Сафа Хәмзә хаҗи мусафирханасына юнәлде. Сугыш афәте көтелә. Сугыш афәте, шуңа һич кемне чит мәмләкәткә чыгармыйлар. Шәрик тарафыннан күктә койрыклы йолдыз күргәннәр. Кафир мәмләкәтләр һәммәсе җыйналып безнең хәлифәгә каршы сугыш белән килмәкче ди. Менә синең шикелле гайрәтле ирләребезне илдән качып китә башласа, пәйгамбәрләребезнең изге байрагын нәҗис дошманнардан кем саклап калыр? Мин бит качып китмим, хаҗи абзый. Җәмәгатемне генә алырга кайтам. Мин бит кире киләм. Үз өстемә зур гөнаһ алу була инде бу алайса, Әхмәт Сафаным. Бек зур гөнаһ. Бүтән ислам дөньясына шундый афәт килгән вакытта хәлифә әмерен үтәмәү. Аннан да зур гөнаһ булырга мөмкинме? Бәс, шулай булгач, син монда кайтам дип Коръән тотып ант итәргә тиеш. Аннан мин сиңа ярдәм итәрмен. Бу игелегең өчен Аллаһ Тәгалә сиңа меңе белә кайтарсын. Аллаһ Тәгалә игелегемне онытмасансы. Әмма ләкин син дә рәнҗетмәссең иншаллаһ. Мондый мәрхәмәтегез өчен берни дә жәлләмәс идем бит, хаҗи абзый. Тик минем акчам бик шамалы шул. Үйгә кайтып җит алсам, шөкранә кылыр идем. Алай эш барып чыкмас, Коръәнем. Коры кашык авызны йырта. Шулай диде дә Хәмзә китеп барды. Шәмсәре кыйлган Сафа башын иеп басып калды. Шул чак ана теге вакытта Саҗидәне рәнҗеткән төрепкә тартучы ярдәмгә килде. Синеңме Россиягә игә кайтасың килә гүзәле? Килсәни дә килмәсәни, синең ни ишең бар? Ярый. Үпкәләмә, үткән эшкә салават. Хәмзә хаҗи белән сөйләшкәнеңне ишетеп тордым. Син нәрсә? Шул шалмалы жуликлардан ярдәм иткән идеңме әллә? Алар үз тузакларына эләккән кешенең бугазына ябышырга гына торалар. Эш нәрсәдә дисең әле гүзәле? Сиңамы паспорт кирәк? Әйе, паспорт. Үйгә кайтыр өчен паспорт ала алмыйм. Сугыш буласы дип җибәрмиләр. Бөтен шунда гынамы? Шунда гына. Болай булгачыннан сиңа чынлап та өйгә кайтырга кирәк, якташкаем. Әйдә, кит син дус кеше.
Mında senden başka da suğumga jiberir kişiler tapılır. İge koytır için sine yaktaşkayım, bir ningi pasportta kirekmi. Bizning mında her türlü aşk göz kontrabandistlarının, hayırşı, jolikların bitesi yok. Bugün olar bu ilde, Türkiye'de, ilde koruyorsun olar çit ilde, Rusya'da yürürler. Bu büyük ansat işene tırgan işi gözeli. Tek alarının yollarına bilirye kirek. Zinhar mena da üylet şu yollarını efendim. Bu iyiligin için ömrüm boyu dua kılırmın. Sen mi mena ne veresin gözelim? Ne tilesen şuna? Görem akşam yok iken. Biz alaysa bulay sileşik. Kiri koytışlı, sen mena kazandan halve alıp gelir getir. Riza mı şuna? Riza. Şimdi tınla. Sana ne işlerge ekenini eytem. Sen bundan Frakya yaşap Bulgarya'ya barırsın. Anları Rumenya yaşa cevlep Rusya'ya gidersin. Senden bir kimde pasport sıramaz. Rusya'ya geleke şimdi işler bütünle jingileye. Şu yan yol bilen top durup kazanga sıptırasın. Jin beyramına avulga koytup jetersin güzelim. Big zor rahmet indi sen efendim. Mihribanlı kişi kensin. Fakir yaktaşına yerden bulunlu suzdun. Big zor rahmet sen. Safa şulup günni İstanbul'dan Bulgarya'ya tava yol tuttu. Safa bilen Sajide köşenip gitgenden soň köp de ötmedi, Hatire kız bala taptı. Ona Galiye ismi koştular. Lakin bu vakıya nişikkine şatlıklı bulmasın, Safalardan ayrılığı kaygısı Hatire'ne haman bir şey tınışsızlıydı. Kızı biraz üse düşkeş, ul yalgızlıktan kutulu için etisi Selim bilen birge Tokta Yaru zavoduna işke kirdi. Sen Selim kardeş, bu yıl bütün o yan bilen kopkansın ahırısa. Bir yıl kızını da alıp gelirge buldum. Avulda bir özden işlep yatsın. Tamamı tanıştıman kuruna. Tek bana ismin güne hatırlamayayım. Hatire. Hatire bağay şol. Sen mi Hatire singlim? Sen nerse? Min kart kişiге eğlenip de karamısın? Bala yanından gidip bulmay, Sibgat abzıy. Ninde zor kızın var iken, subhanallah. Öyle köpten güne yüzünde kişkine güne bir kızcık idin. Kiyevin toza selamet misin, Selim kardeş? Yevim hacga gitip bardı. Negesin şonday kiyev sayladın yüzüne? Nitken kiyevinde ol? Üzü haç kılıp yeri, hatını bilen balasın, biz günahlı bendeler yanına jiberi. Eti şayartağına Sibgat abzıy. Benim irim Türkiye'ye köşünüşçüleri bilen gitti. Halife yerine. Seni alırga unuttu mu? Yok, unutmadı. Meni eti vermedi. Hayır, dürüseydi. Minci vermedim. Niye? Nikoğanın anda. Biznikiler anda turmuş kurup jiber alamı yok mu? Ansı bilgisiz. Hatiremin da içmasam ipige tok bulur. İrim meni koytup alırga tiyiş Allah buyursa. Yaratkan hatının ide yalgızı kaldırıp şitke kitken kişini koyda kurgenin var senin. Eğer ul taşlap kitken iken indi, demek onu kiri koytır deyip küteşli de yok. Ulan da üzene hatın tabar. Andı yerine nişu şellep tırıga. Bilsin ha kızım,
Mana degan kiyov tavib beraman Alloh buyursa. Минем үзерем кайтачак. Барыбер кайтачак. Yo'q, qizim, kutmasin аны. Vaqtingni yo'qqa haram etasan. Tün jitib kishilar yiqoga talg'ash, Xatira o'z o'ylari bilan yolg'iz qola. Ул o'tganlar turында o'ylana, xiyollana boshlaydi. Tun qorong'iligidan onun ko'z oldina Sibg'at, Safa ham Sajidaning tanish yuzlari qalqib chiqar. Qizim, kutmasin uni. Kutma. Vaqtingni yo'qqa haram etasan. Ishonma sen uning so'zlarine Xatira. Ishonma. Mana biz seni olirga qaytdik. Biz seni de, G'aliyani de o'zi biz bilan olib ketarga deb qaytdik. Aytashim, Xatira, bugun o'q ketamiz. Ay, qo'yan chiqdi bu jil. Safa, jil meni olib ketadi, tut meni, Safa. Qaytib bik aybat etgansiz. Men endi sizni ko'rmayularman deb qo'rqqan edim. Qizim G'aliya endi motorgina silasha boshladi. Meni qoldirib ketmagiz. O'zingiz bilan olg'iz. Sizning olda ko'nglim sof meni. Meni olib ketigiz. Safa, qutqar meni jil shirta. Sajida! Xatira qo'rqib uyanib ketdi. Yuragi dup-dup tiba, ko'ngli tinchsiz edi. Uzoq yiqlay olmay tikkandan so'ng irtuk turib uramga chiqdi. Kutuv quvalar edi endi. Shul vaqt Xatira kutuv kitasi yo'lga qarshi yoqdan uram bo'ylab akringina otlab kelgan salama kiyimli bir xayrchini ko'rib oldi. Doktor bizga toba kela, uydan sadaqalik bir narsa olib chiqasi bo'lar oxiri deb o'ylab oldi Xatira. Ularda xayrchi qort butunlay yaqin olib kelib, Xatira qarshina to'xtadi da, toyog'ina toyangan kelish ko'zlarin tumirib, anga qarab tura boshladi. Tanımaysanmı Xatira? Safa. Ayy, min. Ya Allah'ım. Ya Allah. Ko'rishirga da yozgan ekan. Men endi allanilar o'ylay boshlagan edim. Men o'zimda qaytib jetuvimga ishonmagan edim. Alloh Taolaning rahim shafqati bo'lgandir endi. Ye, ni hallarsan? Sajida o'rtmayman. Esan sog'mi? Sajidaning vafotuna mana 2 yil bo'ldi endi. Ne söyleysin Safa? Ey Allah. Korkunç düşler ko'rgan edim. Shin bo'lgan ekan. Ağır tufrag'i jengil. O'rni jannatda bo'lsin. Nishlab olay bekkinat? Ne bo'ldi? Bütün avulda deyarlik tif quturindi. Bir nindi tabib yerdami doru, tarbiya bo'lmag'ach, ortiq qarshi turib bo'lmay ekan shu. O'zimda shoq bo'limdan qoldim. Jon berganda Sajidaning so'zi shul bo'ldi. Qaytib Xotirani olib kel dedi. Boshqa avuldoshlar nechik yashay? Hozirgisin aniqini ayta olmayman. Benim ondan chiqib ketganga da endi 2 yil bo'ldi.
2 ел. Әйе, 2 ел. Йөрмәгән җирем калмагандыр шәт. Кайтырга дип Истанбулга килгәч, паспорт бирмәделәр. Качып пысып Болгариягә чыктым. Акшам бетеп эшкә ялландым. Румыниягә килеп җиткәч, яңа акшам бетте. Тагын ялланып эшләргә туры килде. Бессарабиядә урядник эләктереп алды. Каян килдең фәлән төгән ди. Казан артыннан Мәүләколыдан эшкә ялланырга килгән идем. Паспортымны җудым, мин әйтәм. Шуннан мине Казанга этап белән заттылар. Аннары яна этап белән безнең Волоска китерделәр. Алланың рәхмәте, яр ялы мине күреп белүчеләр табылды. Кичә генә иреккә чыгардылар. Күп җафалар чигелде. Санасаң исәбенә чыгарлык түгел. Я, әйдә. Өйгә керик. Безнекеләр йоклый әле. Кызыңны күрерсең. Шулай да Худайга рәхмәт. Туган туфракка кайтып җитү бәхетенә ирештем. Сез күренекле татар язучысы Махмуд Галәүнең «Мөхаҗирләр» әсәре буенча куелган радио тамаша тыңладыгыз. Инсценировка авторы Миргалим Харис. Уенда катнаштылар: Саҗидә Исламия Махмутова, Сафа Тимер Зиннур, Фәхри Зөфәр Харис, Гариф Халил Махмутов, Хатирә Ләлә Миңнуллина, Таҗи Әнәс Галиулла, Шаһи Рәдиф Сәгъди, Сәлим Ринат Мифтах, Биктимер Наил Шәйхетдин, Шәмси Марсель Җаббар, Становой Харис Төхвәтулла, Фәйзулла Нуруддин Нәҗми, Гыйбат Фәһим Сиддиқ, Хатын Роза Хабибрахманова, Әкрам Ринат Әкбәр, беренче сакчы Фәрид Җәләй, икенче сакчы Самат Валид, беренче кеше Ринат Шәмсетдин, икенче кеше Илгизәр Хәсән. Ирек Бахман алып барды. Радио тамашаның режиссерлары Әлфия Гыйләҗи һәм Әминә Шаһиәхмәтова, тавыш операторы Асия Бикбау, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Спектакль магнитофон тасмасына 1993 елны язып алынган. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.